Батырлар исеме онытылмый. Сталинград сугышында батырларча халек булган сугышчы Зариф Гобайдуллинның җәсәден туган яклары Актаныш районына алып кайтып җирләделәр. Районның Кашкын авылында ватан сугышчысы хөрмәтенә митинг узды. Бу хакта тулырак алдагы репортажда. Кашкын авылы үзенең батыр улы белән хушлаша. Кызыл армияче Зариф Гобайдуллин мына 81 ел элек Сталинград сугышында һәлак була. Марат Ганиев җитәкчелегендәге эстабарлар төркеме аның җәсәден шушы елның язында Волгоград өлкәсенең Городищенск районында табып ала. Шәхесен янындагы Кызыл армияче кенәгәсе буенча билгелиләр. По красноармейской книжке было установлено, что это... Кенәгәсендә аның туган җире дип хәзерге Ознакай районы язылган. Ә тикшеренүләр барышында билгеле булганча, сугышка Зариф Гобайдуллин Ижау шәһәреннән китә. Эзли торгач батырның гаиләсе кайчандыр Актаныш районы Кашкын авылына күченүе ачыклана. Эзләүчләре белән Марат Ганиев 6 ел шөгыльләнә. Өстабарлар төркеменә тормыш иптәше Гөлнара да кушылган. Быел гына да 13 кешене тапканнар. Тик шуларның берсенең генә шәхесен ачыклый алганнар. Ул да булса Зариф Гобайдуллин. Зариф абзый бик көчле кеше булган инде, көрәшче булган. Шул көрәшче аны сөйлиләр инде алар. Әткәй белән шул Мияссар абзый сөйләшеп утыралар иде. Аның җыдрыклары да минем башка Зариф дип. Сөйләп бик көчле булган, сабан дип кайын Зариф абзый, менә үлгән безнең абзый. Тарихи мәгълүматлар төрле чыганакларда төрлечә күрсәтелгән булганга, сугышчыны туган ягына алып кайтып җирләү җиңелләрдән булмый. Солдат 80 елдан соң, 80 ел артык шит җирдә ятканнан соң ниһаять үз өенә, үз туфрагына кайта. Бу инде безнең өчен зур горурлык. Хушлашу мәрәсиме узган урынында эстабарлар халык игътибарына сугыш кырларында табылган хәрби экспонатларны тәкъдим итте. Зариф Гобайдуллинны Кашкын авылы зиратында җирләделәр. Эльза Ахмәтҗанова, Альбина Солтанова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.